Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilar. Nihayet Пәнжешәмбе һәм нихаят мәдәни агарту. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Сөйлим сезгә бер дә түгел, имеш-мимеш, бурын замандагы бер кызыгыш. Түгел кырда, түгел тауда, әрәмәдә, буш булган Казан арты бәрәзәдә. Инде аңлагансыздыр, бүген без данлыклы Мырау Батыр әкияте турында сөйләшербез. Чөнки ул кабат сәхнәгә кайта. Казан шәһәр филармониясе сәхнәсенә. Һәм бездә бүген кунакта Татарстанның халык артисты Чулпан Закирова һәм шәһәр филармониясе солисты Рафаэль Якупов. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз, хуш килдегез. Сезне күрергә без бик шатбыз, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунакларыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Хөрмәтле кунакларыбыз, инде әңгәмәбезгә күчкәнче, сезнең хакта белешмә дә тәкъдим итеп үтәсебез килә. Чөнки әйтергә кирәктер, сезнең мактаулы исемнәрегездә, башкарган хезмәтләрегездә бик күп һәм сюжет карап бетсәк, миңа калса бик урынлы булыр. Игътибар экранга. Чулпан Закирова, Татарстанның халык артисты, Казан бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе, хореограф. Чулпан Ринатовна 6 яшеннән бирле бии, иҗат дөньясында кайный. Хореография режиссеры белгечлеге буенча ГИТИСның балетмейстерлык факультетын тәмамлый. Чулпан Закирова 30дан артык ялгыз, парлы төркем белән бию композицияләре булдырган. Ансамбль белән Россия төбәкләрендә, Казахстан, Испания, Малайзия, Кытай һәм башка бик күп чит илләрдә татар хореография сәнгатен таныткан шәхес. Рафаэль Якупов, җырчы, Казан шәһәр филармониясе солисты, Әлмәт егете. Әүхәдиев исемендәге Казан музыка көллиятен Казан консерваториясын тәмамлаган. Бала чактан ук җырга гашык булып үсә. Сәпиттә йөргәндә дә, эшләгәндә дә, уйнаганда да гел җырлап йөри. Шуңа да тормышын иҗат белән бәйли. Килмәдисең дип аталган җырын тамашачы аеруча да яратып кабул итте. Киләчәктә Америкага яисә Австралиягә барып, татар халык җырларын башкарырга хыяллана. Менә шундый талантлы шәхесләр бездә бүген кунакта. Һәм димәк, бик тиздән Казан шәһәр филармониясе сәхнәсендә өр-яңа музыкаль спектакль куелачак, һәм ул барыбызда бик яратып караган Мырау Батыр әкияте. Һәм билгеле инде әлеге телевизион спектакль чыкканга шактый вакыт үтте, һәм миңа калса, сезнең куелышта бик күп яңалыклар булачак. Тик шулай да башта сорап үтәсем килә. Ни өчен әлеге әсәрне яңартырга уйладыгыз? Бүгінгі күнде біздің бит филармониябызны біз милли филармония дип тәкъдим итәбез. Шуңа күрә балалар өчен, иң беренче балалар өчен үзебезнең туган татар телебездә ничек инде әсәр тәкъдим итмәскә мөмкин. Инде әсәрләрдә эзләнгәндә Мырау Батыр ул шунхатлык безнең балачак хатирәсе, без аны карамаган бала булмагандыр. Ул вакытны инде телевизион спектакльләр бик популярлы вакыт. Һәм дә ул Мырау Батыр үзенчә безнең өчен балачак символы булып калды. Шуңа күрә эзләнә торгач инде иң беренче шунарга тукталдык. Әле дә бит Илдар абыйбыз да режиссер булып эшли, инде ничек менә бөтен әйберләр туры килде дә, Илдар абый Хәйруллин белән сөйләшеп, менә шундый әсәрне бүтәнчәрәк музыкаль формасында инде бездә мондый солистлар булганда, аларны мөмкинчелекләр белән кулланмаска инде үзе бер дөрестлек булмас гына булыр. Шулай итеп уйлаштык та менә шул әсәргә туктарга булдык. Аннан соң тагын шунысында әйтеп үтәргә кирәк, менә гадәттә уңышлы гына барган әсәрне алу, ул инде күпмедер дәрәҗәдә зур кыюлык һәм тәҗрибә дә сорый торгандыр. Менә бу фикер белән килешәсезме? Андый сораулар һәр вакыт куела, ләкин минем шундый тормыштагы усулым курккан кеше урманга йөрми диләрме? Шуңа күрә күз курка, кул эшли. Без бит беләсезме, шул ук әдәби әйберләрне, шул ук әдәби әйберләрне әйләндереп куябыз, классик литература, бөтенесенә бит әдәбиятка мөрәҗәгать итәләр. Һәр берсе үзенең
версиясын тәкъдим итә. Шуңа күрә бәлким безнеке уңышлы булыр, юкманса тамашачы әйтсен. Ә без тырышып карыйбыз. Ага, без үз чиратыбызда көтеп калабыз. Менә Рафаэльгә күчсәк, Рафаэль миңа калса чыннан да сезгә бик зур бәхет тәтеде, чөнки сез әлеге әсәрдә төп рольне башкарасыз. Менә иң беренче хисләрегез нинди булды? Мин гомумән нәрсә дип әйтәсем килә, без бит инде аеруча һәрбер кеше шәхес, инде без сәхнәгә чыгып, үзебезнең мотор җырларыбызны халыкка белә итәбез, әйме. Гомумән инде безнең менә яңа проектларыбыз ачылган вакытта, бит инде алар шактый күп, менә bunысы яңаларның берсе, тагын да алай берсе эшләргә насыйп булсын. Кеше, менә мин шушы рольдә, гомумән бу гына рольдә түгел, башка рольләрдә дә без менә теге спектакльләр куйган очракта алар безгә кирәкми кеше ачыла икенче яктан. Ул ниндидер үсеш, үзеңә ниндидер яңалык алу. Һәм дә инде Мырау Батыр инде миңа тәкъдим иткәчтен, мәйтәм уйлап карарга кирәк, сиңа бик тә килешә, син аларга бу рольгә Кыйп куйган Мырау. Мәйтәм, әйдәгез мәйтәм, эшлибез. Чөнки балаларга да менә теге гомумән теге күбесенчә бит инде спектакльләр куйган вакытта, ул яңа сулыш керткән кебек, ничектер менә теге өлкәннәрдән, теге урта буыннардан, теге тамашачыдан гына түгел, ә менә балаларның менә шундый ачык йөзләреннән күзләре янып тора, җемел-җемел киләләр. Аларның энергетиканы алып, әйме үзеңә ниндидер яңалык алып, өйгә яңа сулыш белән кайтасың менә. Рәхәт. Менә яңалык алу дип әйттегез, сез бит инде бүгенге көндә Илдар абый Хәйруллин белән эшлисез. Менә әлеге шәхестән үзегезгә нәрсә дә булса алдыгызмы? Илдар абый бик энергичный кеше дип әйтмәсәм инде, үзен теге ул Бик таләпчәндер дә миңа калса. Таләпчән, гомумән ул нитәдә сорый да, былай эшләмә, былай эшлә, былай гомумән ул теге аның белән эшләве минем өчен ниндидер зур бәхет дип әйтәсем килә. Чөнки андый шәхесләр белән эшләве ул җиңел дә түгел. Ләкин син үзеңә ниндидер менә Ниндидер яңалык тәҗрибә инде шулай. Аннан соң менә кайбер режиссерлар нинди дә булса әсәргә алынгач, гадәттә шул әсәр буенча куелган спектакльне карамаска кушалар. Менә Илдар абый бу әйберне таләп иттеме? Чөнки бит инде артист үз йөзен югалта дип әйтергә кирәк, ул инде үзе дә сизмәстән кабатлый башлый. Анардан түгел, менә җитәкчебез Шулпан Ринатовна әйткәнчә, инде балачактан мин аны карап үскән балаларның берсе, мин аны бик яратып карый идем. Чөнки ул минем өчен яңалык та түгел. Гомумән, мин анарга бик диде нәрсә дип әйтим, теләнеп алындым инде. Мәйтәм, сынап карыйм әле, мәйтәм үземне шушы ниде. Мырау Батыр ролендә. Аннан соң бит әле моннан 2 ел элек, ялгышмасам, әлеге әсәрне Әкият Курчак театрда сәхнәләштерде. Менә әлеге куелышны күрдегезме? Юк, атала барып карамадык. Чөнки менә сез әйткән хәл булып чыкмасын дип. Әйе, димәк, кабатлау булмаячак. Юк. Кабатлау турында сүз бармый да. Сез уйлап карагыз, бу бөтенләй төрле жанрлар. Анда Курчак театры, монда профессионал сәхнәдә оста артистлар, җырчылар. Монда гомумән төрле юнәлешләр безнең. Монда кабатлау берничек тә мөмкин булырга тиеш түгел. Шулпан Ринатовна, менә без сезнең артыгыздан гел күзәтеп барабыз. Сез һәр вакыт шундый актив, гел эзләнүдә һәм һәр вакыт халкыбызны шаккаттырасыз. Менә әлеге әсәр аша нинди яңалыклар кертегез? Әйтер идем, миңа бер артист әйтмешли, оста халык артистларын җанвар костюмнарында киендерде. Чөнки мәсәлән, Рөстәм Асаев безнең бик симпатичный бүре булып чыкты. Инде Ләйсән Мәхмүтовна әйтеп тә тормый, үзегез килеп карагыз, анысы аерым бер персонаж. Инде шуннан әйткәндә, яңалык иң мөһиме минем өчен яңалыкта да эш түгел. Монда үзенчә яңалык. Җырлый торган артистлар уйныйлар, бийләр. Ә менә үсә торган менә бу вакыттагы заманда балаларны татар сәнгатенә, татар теленә мохтаҗ итү, тарту, аларны ничектер менә гашык иттерү үзебезнең туган сәнгатебезгә. Менә балалар турында сүз киткән икән, инде тагын шундый сорауда бирәсем килә. Беркем өчен дә сер түгел, бүгенге балаларны шаккаттыру бик авыр. Бик авыр. Әйе. Менә Березеп синең тарихын аңларлар микән? Без, Аңлатырга тырышырбыз без, һәр хәлдә дә.
Чөнки татар сәнгатен, менә татар телен, менә балаларга ничектер рухи байлыкларын арттырасы килә. Үзебезнең татар телен алар белергә тиешләр гомумән. Вот, менә вот дип тәбетердем инде үзем дә алардан инде үсеш күрәсе килә. Һәм Олардың ана тәрбияләргә телләр- кирәк. Әйе, Менә безнең гомумән. миссия дип әйтер идем. Бу бит тәрбияле өстендә дә эшләү. Без бит ниндидер әсәр генә тәкъдим итмибез. Һәрбер әсәр нигезендә тәрбия һәм укыту нигезе булырга тиеш. Бүгенге беләсезме? Ничек тәкъдим итәсең бит? Нинди матур заманча салымнар кулланасың? Шуның белән кызыктырга кирәк. Аларча тыңларга, аларча күрергә, аларча ишетергә өйрәнергә кирәк. Менә шул яктан күбрәк өстендә эшлибез. Сүзләрен язганда да, көйләрен язганда да, биюләрен куйганда да без барыбер аларның күзлегеннән чыгып, ничектер нәтиҗә ясарга тырышабыз. Менә шулай да филармония дип әйткәч, ул бит инде аңа карата ниндидер җитди караш бар, шулай бит. Менә шулай да сез өстенлекне миллилеккә бирәсезме, әллә инде шоугамы? Алай бик кисеп куймас идем. Чөнки бүгенге көндә шоу вакытлары. Ул инде әйтеп кенә дә булмый. Ул заманча законнары шуны. Милли, беләсезме, мин ул бөтен менә шул юнәлешләрне параллель дип әйтер идем. Чөнки бездә профессиональ артистлар ничек инде бездә шоу ясамаска мөмкин. Оркестр, җырчылар, ансамбль, балалар, нәрсә генә юк бездә. Милли безнең гомумән 80% филармониянең милли артистлары. Монда берсе-берсенә комачауламый. Киресенчә. Киресенчә Бай ярдәм итә программа һәм байыта. булачактыр, әйе. Шулай дип әйтер. Димәк, бу жанры белән музыкаль спектакль булып чыга, шулай бит? Без бит инде музыка спектакль Әйе. беренче генә түгел, без инде анда кем әйтмешли беренче көн эшләп карамадык. Без хәзер ничек үсеш стадиясында байыту ягын. Байлыкны арттырабыз, арттыру өстендә эшләрендә эшлибез. эшлибез. Әйе, Аллага шөкер. Әйтеп китсәк була, анда безнең бит инде генә проектлар булып бетмәде. Без зәңгәршәлне бит инде куеп Әйе. чыктык. Балалар өчен безнең инде ике әкиятебез бар урыс телендә. Менә Ады ике генә түгел, безнең өченчесе Золушка, Аладдин, Дед Мороз проспал Яңа ел Новый год. әкиятләре. Яңа ел анекдот. Анекдот әйтер. Анекдот Бергә инде. берле парадрей. Әйе, Австралия Сабантуйга Австралия музыкаль Саб- комедия, Йылдызлы агентларда да менә безнең Рафаэлебез агент ролендә. Леонсон килеп карамаган булсагыз, Рафаэль анда искиткеч агентны Килеп башкара. карагыз, гомумән. Анда аерым Рафаэль өчен генә килергә була. Әйе, менә безнең тамашачыларыбыз да рәхим итсеннәр. Без проектларны арттырырга тырышабыз инде. Бөтенсе музыкаль форматта бара. Чөнки без ничектер менә музыкаль театр юнәлешен дип бик зур әйтмәс идем, ләкин шул якка әкрен генә шушабыз. Ну, яңалык кирәк чөнки халыкка. Былай гына теге элеккечә генә былай гына чыктың да, бастың да, җырларга кирәк киттең, башлыйдың, алай гына хәер булмый, тамашачыны шаккатырып булмый. Яңалык өстендә эшләргә кирәк, гомумән көндә эзләнергә, эшләргә. Тик эшләр өчен теләк булырга тиеш, кирәк. Һәм саулык, сәламәтлек. Калганы Калганы булыр, була, шулай бит, баш исән тырышлыктан булсын, тора. ие. Менә музыка турында сөйләшүгә күчкәнбез икән инде. Каршыбызда солист утыргач, әлбәттә инде җырлатасыбыз да килә. Сез каршы түгелме? Нинди каршы? Мырау батыр җырын җырлыйм. Әйдәгез. Рафаэль әйдә үзең кара. Теге рольгә керәм хәзер, ашыкмагыз әле. Минем исемем Мыраубай, мыекларым быраудай. Бабам исеме Арыслан, кигән туным барыстан. Мяу! Ничек килештерәме? Әйе, әлбәттә кыйып куйган берәзә песие дип әйтергә кирәк. Миңа калса, Рафаэльнең үзенең елмаюлары да менә шундый матур гына йомшак песигә шап куя бит ул. Теге Простоквашинага кебек, теге Машинская килеп төшәле мен, теге Олег Табаков теге. Әйе. Ни о чём не мечтаю, я всё купил. Синең типаж миңа калса. Хөрмәтле кунакларыбыз, миңа калса, Илдар абый Хәйруллинның да фикерен ишетеп бетсәк бик урынлы булыр. Әле менә кичә генә безнең хәбәрчебез сездә кунакта булып кайтты. Ул әзерләгән сюжетны бергәләп карыйк әле. Игътибар Әйдәгез. экранга. Мырау Батыр кабат сәхнәдә. Әсәр 90-нчы елларда телемюзикл сыйфатында яшь тамашачыларга тәкъдим ителгән иде. Соңрак әкият Курчак театр сәхнәсенә дә менде.
Хәзер исә ул музыкаль спектакль жанрында Казан шәһәр филармониясе артистлары тарафыннан Шулпан мәдәният үзәгендә дөнья күрәчәк. Спектакльнең режиссеры Илдар Хайруллин. Шулпан Закирова миңа мөрәҗәгать итте. Әйдәгез әле шушы яңа идея белән безнең коллектив белән менә шушы Морау батырны балалар өчен зур спектакль иттереп әзерлик дип. Әлбәттә зур эш булды, бик зур эш булды. Яңадан сценарий язарга туры килде, яңадан җырлар язарга туры килде, яңадан музыка бөтен аранжировкаларны язарга туры килде. Менә беренче программалар башланды, костюмнар белән костюмнар киделәр, утлар куя башлады. Ниндидер бик могҗизалы, сихри дөнья пайда була. Морау батыр әсәре шын мәгънәсендә татар әдәбиятының җәүһәре санала. Инде ничә дистә ел дәвамында ул ничә буын балаларны тәрбияли, илһамландыра, сабак бирә. Бик кирәк иде инде күптәннән, чөнки безнең күп менә Аладдин, Золушка, тагын бик күп төрле музыкаль спектакльләребез рус телендә барды, татарча бик тә кирәк иде, чөнки менә без күп концертларда булабыз, күп чараларда, мероприятияларда, анда кызыксыналар, уже телне өйрәнә башлаган балалар. Хөрмәтле караучыларыбыз, сезне, һәрберегезне безнең Шулпан мәдәният йортында көтеп калабыз. Безнең Казан шәһәр филармония артистлар берлегендә, безнең балалар студиясе, безнең хореография студия балалары катнашында шундый матур музыкаль спектакль булачак. Keyifler күтәренке, репетициялар гөрле, бик тиздән премьера. Әйе, дуслар, рәхим итеп менә кызык өчен, чагыштырыр өчен булса да килеп карагыз. Беләсезме, менә шундый күңелгә ятышлы үзебезнең милли әйберләребезне менә татар җанлы кешеләр миңа калса карарга тиештер. Һәм Аларның күңелләренә үтер өчен куябыз менә шул әйберләрне. Әлбәттә. Менә әгәр дә тагын бер кат менә бу әсәргә әйләнеп кайтсак, барыбыз да беләбез, ул 12 хикәядән тора, ягъни 12 өлештән булып чыга. Менә сәхнәгә ничек сыйдырдыгыз? Кайсы өлешләрен кыскарттыгыз? Менә аны бит инде сөйләп бирмиләр хәзер. Үзенчә менә сценарий авторыбыз Илтизар Мөхәммәтгалиев ничек юнәлешен алып барды, Илдар абый белән алар эзләштеләр. Мин инде печать сугып баручы гына кеше, булай ярый, булай ярамый дип бергә шунда утырышып фикер алыштык та, менә шундый юнәлешне алырга булдык. Алдан сөйләп куймыйлар бит инде, килеп карарга кирәк. Шулай шуансы да бар. Әкиятның ахырын сөйләргә ярамый. Нәкъ Исәнбәт менә әлеге әсәрне 1954 елда яза башлаган һәм аны бик соң төгәлләгән, ягъни 1974 елда. Әйтергә кирәк, менә хәзер 2023 ел. Менә шулай да әкиятның максатлары үзгәрмәдеме икән? Юк. Борынгы классик әсәрләрнең максатлары бер кашанда үзгәрми. Ул һәрвакыт актуаль, чөнки анда дөрестлек, дуслык, бер-береңә аралы чисталык, мөнәсәбәтләр турында аның мәгънәсе нигезе һәрвакыт бер. Ә инде балалар әсәре әлбәттә һәрвакыт кешелеклеккә өйрәтә торган. Иң мөһиме заман сулышын алышлай бит әкият. Әйе, ансы инде менә биюдә дә, музыкада да миңа калса заманча бөтен Заманнан тыш калып булмый инде. Юк, ансы берничек тә инде безнең сәхнәдә зур экран барлыкка килгәч, ничек инде кулланмаска андый матур алымнарны. Әлбәттә, заманна үзенең керемнәрен кертеп бара әкрен генә. Шулпан Ринатовна, аннан соң бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә шундый бер фикерегезгә тап булдым һәм ул миңа шундый ошады. Сез анда мондый сүзләр әйтәсез. Минем өчен артистта эзләнүе мөһим дисез. Менә чыннан да филармония артистлары бүгенге көндә эзләнәме һәм сез аларны кайларга таба юнәлтәсез? Ничектер сез мине кинәт. Миңа калса Рафаэльдән сорый әле аннары. Инде гомумән халыкка җәлтәбез дип инде без репертуар җыябыз бит инде. Төрле жанрда, мәхәббәт турында, туган як турында, әти-әниләргә багышланган. Гомумән безнең һәрбер солистларыбыз индивидуум, дип әйтелмәсәң инде, һәрберсе үзешчән түгел, үзенчәлекле. Һәм инде гомумән спектакльдән тыш үзенең рухи байлыгын, иҗатын арттырып, халыкка үзенең
ниндидер җылылыгын кертеп, без инде җырлар иҗат итәбез, үзебез дә язабыз, безнең инде менә күп кенә артистлар үзләре дә язалар, шигырьләр дә язалар, бер-беребезгә тәкъдим итәбез. Шулай иттереп, инде без үзебезнең Казан шәһәр филармониясында Чулпан мәдәният үзәгендә кайнап, шушы бер Казан дип әйтимме соң инде Казандагы кайнаган кебек, бергә тату дус булып иҗат итеп яшибез. Һәм миңа калса, менә мондый хезмәткәрләр, артистлар булганда, һичшиксез Казан шәһәр филармониясының эшләре алга барыр. Хөрмәтле кунакларыбыз, инде шуның белән тапшырубыз үзенең ахырына да якынлашты. Йомгаклап, бәлки тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез бардыр. Әлбәттә инде исәнлектә күрешик, ансы иң мөһим теләк. Күрешергә менә көннәр һәм концертлар булып тор. Без ясап торык, сез килеп торыгыз. Сезне менә ниндидер кызыклы әйберләр белән каршыларга тырышырбыз. Дөнья яшәсен, кайнасын, бергә матур иттереп шунда рәхәтен табып, ләззәтен табып яшәргә насыйп булсын. Амин. Шулай булсын. Исәнлек, саулык, тазалык, байлык, күкләребез аяк булсын, җаннарыбыз тыныч, илләребез тыныч булсын. Исәнлектә, саулыкта күрешүләр насыйп булсын. Килү сездән, яхшы кайф бездән. Рәхим итегез безнең Чулпан мәдәният үзәгенә. Менә шундый рәхәт кайф белән, шатлыклы елмаюлар белән без инде тамашачыларыбыз белән саубуллашабыз һәм сезне киләчәктә дә үзебездә кунакта көтеп калабыз. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Алга таба бар тик уңышлар гына юлдаш булсын сезгә. Амин, шулай булсын. Саубуллашабыз. Рәхмәт. Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Төгәл бер атнадан очрашырбыз. Бергә булыйк.